Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Эфирда имамнан сыйлык тапшыруы һәм инде әлбәттә сездән килгән сорауларга шушы студиябызда имамнарыбыз, остазларыбыз белән җавап кайтара торган тапшыру. Әгәр дә сездә безгә җибәрә торган сорауларыгыз калган икән, аларны я шалтыратып, я инде менә эфирда булган адреска юллый аласыз. Узнаем у имама sabashka.huzur.ru дип атала ул безнең. Иншалла җавап кайтарырга әлбәттә инде тырышырбыз. Бүгенге көнгә килгәндә инде иншалла бездә бүген кунакта сездән килгән менә сорауларга җавап кайтаручы хәзрәтебез дип әйтик инде. Мәрҗани мәчетенең имамы Ансар хәзрәт Мифтахов. Ансар хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатух. Инде алхамдулилlah бик шатбыз монда күргәнгә. Аллаһ Тәгалә тел ачкычлар биреп җавап кайтарырга насип итсә иде. Амин. Хәзрәт, башлыйбыз бисмилlah. Дуңгызга кагалгандан соң тәһарәтне яңадан алырга кирәкме дип безгә биргәннәр. Дуңгызга дигәндә монда инде халал булмаган иткә дип тә алырга кирәктер, чөнки инде хайванлыгын алырга түгел, һәм инде аның ите дә шулай ук инде безнең мөселманнар өчен харам булганлыктан бу мәсьәләдә аңлатып узасым килә шуны. Тәһарәтне боза торган әйберләр безнең әлбәттә тәгаен билгеләнгән, нинди гамәлләр, нинди эшләр безнең тәһарәтебезне бозганы турында әлбәттә фикъ китапларыннан укып беләбез. Инде дуңгызга кагылганнан соң тәһарәт бозылмый, моны белү кирәк, чөнки инде ул иткәме, дуңгызның тәненәме кагылганнан соң адам баласына бер нинди дә зыянлык килми, чөнки ул аны ашамый да, ул аның фақат тиеп кенә китә. Шул вакытта фақат кулны юу кирәк, 3 тапкыр юсак хәерле. Хәзерге вакытта инде алхамдулилlah сабын бар, чистарда торган махсус төрле средстволарыбыз бар дип әйтик. Аның белән юсак юып инде чистартабыз да, 3 тапкыр кулыбызны юып алсак, тәһарәтне яңарту кирәкми. Шуннан соң инде намаз гыйбадәте кылабызмы, Коръән укыйбызмы, рөхсәт ителә. Инде Айбер кеше әйтер, ничек инде мөселман кешесе дуңгызга тисен, нәрсәгә инде уланарга тотынсын, яисә итенә нәрсәгә тотынсын дип әйтербез. Чөнки без инде шушы дәүләттә, ягъни мөселман булмаган дәүләттә яшәгәнлектән, беләбез ки биттәге прилавкаларда да теге халал булмаган иттәр тора торган җирдә безгә халал булган әйберне алырга теләсәк, яисә берәр төрле теге туңдыру җайланмалары булганда, морозильниклар янында әйберләрне эзләгәндә, әгәр дә шушы кибеттә без инде кулыбызга тиеп китә бәлки кеше шушындый мәсьәлә белән сорау бирәсе килгәндер, чөнки кибетләрдә дә була шундый мәсьәләләр, кеше тиеп китәргә мөмкин ниндидер бер халал булмаган иткә, һәм инде дуңгызга дип әйтик, һәм инде шуннан соң ул фақат кулын гына юарга тиеш, кулын юа да, әлбәттә инде үзенең гамәлләрен, гыйбадәтләрен башкара. Моның бер нинди дә зыяны юк, ул кешенең тәһарәте дә, гысле дә бозылмый иншалла. Дуңгызны тулысынча нәҗис дип беләбез, шуңа күрә инде теге мәсәлән, әгәр дә кием мәсәлән экскурсияга барды дип берәр төрле колхозга идегез. Йөриләр һәм менә бер шул дуңгыз үтеп китте һәм менә чалбарга кагылып китте. Бу очракта дуңгыз тулысынча нәҗис дип әйтәбез, ләкин сорау безгә шалбарны җуырга кирәкме, нәрсә эшләргә кирәк безгә мәсәлән дуңгыз безгә кагылып китсә? Кагылып киткән очракта, кагылып киткән очракта, әгәр дә анда ниндидер бер теге юеш дип әйтик инде, әгәр дә теге юеш әйберләре тимәсә, яисә борыны белән кагылмаса дип әйтик. Борыны белән кабылмаса, яисә инде тәне бөтенләй юк теге пычрак булып, ниндидер сулы булыпмы, аның тәне шушы юеш килеш кагылмаса, ул вакытта теге кырыгына тиеп китсә, ул вакытта аңа чистарту кирәкми, фақат инде теге тузанын кагып, аннан соң инде намаз гыйбадәтендә, башка гыйбадәтләрендә башкара ала. Әгәр дә инде юеш килеш кагылып китсә, ул инде этме, дуңгызмы юеш килеш кагылып китсә, бу вакытта инде хәерлерәк була ул киемне юып кияргә, яисә инде кипкәннән соң ул әйберне фақат уып, теге чистартып, аннан соң инде гыйбадәтне башкарырга мөмкин. Икенче сорау кешебез хәзрәт, хатын-кызга башка илгә махрамсыз гына яшәргә күченергә ярыймы? Әгәр дә ил бит инде хәдәттә сәфәр километрдан ераграк чыннан да. Әгәр дә кеше мөселман хатын-кызы башка илгә күчәргә нияте бар икән, башка илгә күчәргә, яшәргә күчәргәме, яисә инде башка төрле мәсьәлә беләнме, яисә хаҗ сәфәре кылыргамы теләге бар икән, бу вакытта аңа мәхрәм белән күчү тиешле.
тиеш, ул инде мәхрәмсез күчәргә тиеш түгел. Әгәр дә фәкать бар берничә генә юлы бар, әгәр дә ул хатын-кызның тормыш иптәше юк икән, яисә әти-әнисе юк икән, яисә ул ятимә икән, ул вакытта әлбәттә рөхсәт ителә. Инде әгәр дә аның туганнары бар икән, тормыш иптәше бар икән, яисә инде әтисе бар икән, абыйсы бар икән, якын туганнары бар икән, ул вакытта мөселман хатын-кызы башка илгә күчкән барганда да, яисә инде хаҗ сәфәре кылганда да үзе белән алып барырга тиешле, үзе белән булырга тиеш, бердәм булып, әтисеме, якын туганымы, абыйсымы, тормыш иптәшеме белән ул шушы илгә сәфәрләрен башкарырга тиешле. Инде үзе генә башкару шәригатебездә рөхсәт ителмәгән гамәл. Хәзрәт, кайбер җирдә 80 дип әйтәләр, кайбер җирдә 100 дип әйтәләр. Күбрәк безнең Хәнәфи галимнәре, үзебезнең Татарстан дине нәзарәте ничә километрны менә сәфәр башлана дип әйтә, ничә километрдан. Төрле галимнәр төрле мәсьәләдә төрле күз карашлары бар. Шуңа күрә инде әгәр дә без аны 80 километр итеп алып, 80 километрдан без сәфәр кылабыз, яисә 100 километрдан сәфәр кылабыз дип кенә түгел. Монда адам баласының үзенең шуны да аңларга кирәк. Сәфәр дигәндә, сәфәр бит ул фәкать бер урыннан бер урынга күчү белән генә аңлатылмый. Шуңа күрә бу сәфәрнең нәрсә белән, мәсәлән, кайбер кеше үзе шәһәрдә яшәп, мәсәлән, үзенең туган җиренә, туган авылына, туган ягына кайтуны да кайбер кеше сәфәр дип саный. Ләкин инде әгәр дә ул шушы шәһәрдә яшәп, мәсәлән, Казан шәһәрендә яшәп, үзенең туган авылына юл ала икән, әти-әнисе ягына юл ала икән, аның инде бу да туган җире, шәһәре дә туган җире һәм инде авыл да туган җире булып санала. Шуңа күрә кайбер кеше 200 километр, 250 километр әнисе ягына кайтканда да кем беләнер кайтырга тиеш дигән сүз түгел. Инде әгәр дә алып кайта хәерле. Әгәр дә инде ул туган ягына кайтканда, әти-әнисе ягына кайтканда үзе генә кайта икән, мәсәлән, әти-әнием ягына кайтып килим әле, хәлләрен белеп килим әле дип, хәзерге вакытта бит инде сәфәр мәсьәләсе элекеге пәйгамбәрбез вакыты белән чагыштырып та булмый. Чөнки пәйгамбәрбез вакытында дөя белән йөргәннәр, хәзерге вакытта машина белән тиз арада, яисә самолетлар белән бер ничә минут эчендә, ниндидер башка берничә сәгать эчендә башка илгә дә баручылар бар. Шуңа күрә инде үзенең туган ягында әгәр дә кайта икән, ул вакытта әлбәттә ул сәфәрдә дип тә саналмаска мөмкин. Чөнки инде шул юлда вакытта сәфәрдә әлбәттә, барып җиткәннән соң инде ул башка илдә, башка шәһәрдә түгел, үзенең туган җирендә булганлыктан ул мин сәфәрдә дип үзен хис итми. Чөнки ул инде үзенең туган йортына, иендә үскән җиренә кайта. Шуңа күрә бу вакытларда юлда вакытта ул сәфәрдә булса да, инде кайтып җиткәннән соң ул сәфәрдә булмый. Инде намаз вакытлары, намаз мәсьәләсенә килгәндә дә кайбер вакытларда бит әйтәбез, сәфәрдә вакытта намазларыбызны кыскартып укырга дип. Әлбәттә бу кыскартып укый кирәк, ләкин инде шушы юлны узганда, мәсәлән, туган җиренә кайтканда дип әйтик, юлны узганда ул намазны кыскартып укый. Инде кайтып җиткәч ул аның туган ягы була. Мәсәлән, без дә шәһәрдә яшәсәк тә, үзебезнең туган якка, әти-әниләр янына кайтканнан соң, анда намазны кыскартып тормыйбыз, чөнки ул безнең туган җир, чөнки без анда яшәдек һәм инде біз анда үзебезнең мөхит анда кайтканнан соң, син инде үзеңнең иеңдә кебек хис итәсең. Шуңа күрә намазны анда кайтып, мин авылга кайтканнан соң кыскартып кына укыйм дию, ул да дөрес түгел. Инде башка шәһәргә барсак, мәсәлән, башка җиргә барсак, яисә инде үзебез яшәми торган урынга кунакка берничә көнгә генә барабыз икән, ул вакытта инде кыскартып укый кирәк. Инде бу сәфәр мәсьәләсендә әгәр дә чит илләргә барабыз икән, чит төбәкләргә барабыз икән, бу вакытта үзебез белән абыебызмы, әтиебезнеме, яисә инде тормыш иптәшебез белән барырга тиешлебез, чөнки бу шәригатебезнең бер кануны. Инде алдагы сорау кичәктә бар. Әгәр дә мин намазда беренче рәттә торсам, минем артта бабай торса дип әйтик инде, мин аңа хөрмәт йөзеннән алга рәттә үз урынны бирергә тиешме? Ягъни инде әйдәгез намаз эшендә түгел, менә намазга басабыз, фарыз намазына артка борылып карасак бабай тора дип әйтик инде, һәм хөрмәт йөзеннән беренче сафка басыгыз әле дип аңа үземнең урынымны бирергә тиешме дип сорау бирәләр. Монда бу мәсьәләгә килгәндә, чөнки күп җирләрдә, күп авылларда дип әйтик, шәһәр җирендә дә булсын, мәчеткә кергәчтән күрәбез олы яшьтәге бабайларны, олы яшьтәге абыйларны, күп яшьләребез үзебез дә инде олы кешегә алдагы сафта урын бирергә яратабыз, чөнки аларга хөрмәт йөзеннән алдагы сафта бабай булсын әле, миңа да шушы яшькә җитәргә насыйп булсын дигән
теге изге теләк белән бирергә яратабыз. Ләкин бу сорауга килгәндә, син аңа бирергә тиешме дигәндә, ул теге фақат син аны бирергә тиеш, теге аны бирмәсәң гынахлы буласың дип уйлау кирәкми. Әгәр дә инде без аңа урын бирәбез икән, бу вакытта әлбәттә иншалла саваплы булабыз. Саваплы булабыз. Элек-электән карасак, теге элекеге фотосурәтләрне карасак, төрле мәчетләрдә ничек намаз укыган, гаит вакытларын карасак, алдагы сафта элек-электән теге шапанлы чалмадан бабайларыбыз намаз гыйбадәтләрен башкаралар. Бу әлбәттә теге олыларга хөрмәт йөзеннән, чөнки без олы кешене хөрмәт итәргә тиешлебез. Фақат әти-әниебезне, әби-бабабызның гына түгел, үзебезгә таныш булмаган кешене дә хөрмәт итәргә тиешлебез. Әгәр дә без авыл кешегә, менә бу сорау бирүчегә әйтәсем килә, әгәр дә олыларга хөрмәт итим әле, хөрмәт йөзеннән аңа үземнең урынымны, алдагы сафта урынны бирим әле дисәгез, бу вакытта сез иншалла саваплы булырсыз. Әгәр дә инде бирмим, үзем алдагы сафта укыйм әле, беренче сафта имамның артына ук басып укыйм әле дип үзегезнең теләгегез бар икән, сез бу вакытта да дөрес фикердә, моның да гынахсы юк иншалла. Бу гамәлне башкарырга теләгегез булса, эшли аласыз. Әгәр дә инде урыныгызны бирмисез икән, бу вакытта да бернинди гынахсы юк иншалла. Динебездә шушы сафлар турында нинди дәлилләр бар? Нәрсәгә менә беренче сафка басырга кирәк? Нәрсә белән ул теге шулай хәерле? Хәерле дигәндә, беренче сафка бассак, әлбәттә аның савабы күбрәк, һәм инде имам артында баскачтан савабы күбрәк. Шуңа күрә күп мөселманнар, белгән кешеләр дип әйтик инде, теге хәдисләрне, Коръән аятларын белгән кешеләр, алар инде имамның артына басырга тырышалар. Имамның артында ук басырга тырышалар, һәм инде имам артында ук басып намаз укырга телиләр, шушы урында укыйм әле дип укучылар бар. Шуңа күрә теге пәйгамбәребез кая җирдә намаз укыган, намазда мәчетнең кай тапкан, кайсы җирдә укыган, шуларын теге карап, төрле дини китаплардан укып, менә шушы җирдә пәйгамбәрбез укыган бит, мин дә шунда укыйм әле дип, яисә башка пәйгамбәрләр кайсы җирдә укыган, аңа ышарга тырышып, шушы урында укучылар да бар. Әлбәттә, мәчет инде ул Аллаһ Тәгаләнең йорты. Кая намаз укысак та, иншалла, Аллаһ Тәгалә аның савабына ирештерәчәк. Инде мәчеттә намаз укысак, аның савабы тагы да күбрәк. Фақат өйдә укыганга караганда, мәчеттә намаз укуның, гыйбадәт кылуның аның әҗере күп. Шуңа күрә һәр вакытта да 5 вакыт намазны булсын, җомга намазларыбызны да, гаит намазларыбызны да, 5 вакыт гыйбадәтләребезне, нәфил гыйбадәтләребезне дә мәчеттә кылсак, аның иншалла савабына, әҗеренә ирешәчәкбез. Мәсәлән, кеше бик якын тора ди, эшләгәндә булсын, отпускта булсын, мәчеткә. Кеше, мәсәлән, әйтик, нәфил намазларын, гадәттә ияләшкән духа намазын өендә укырга яки янда мәчет эшендә укырга дип әйтик инде. Менә шундый намазларны һәм бигрәк тә мәсәлән тәһаҗҗүд намазын кеше мәчеткә барып укый ала, мәгәр дә мәчет ачык булса. Мәсәлән, охранник барганда ул белә бу кешене гел күрә һәм әйтә, тәһаҗҗүдкәме, кире ука. Бигрәк тә нине карый гайдагыз, көндүзге вакытны инде. Шул ук мәсәлән духа намазын кеше мәчеткә барып укырга хәерлеме, әллә өендә, мәсәлән, буш вакыты булды, тиз генә укып алды 5 минуттан да яки эштә. Әгәр дә кешенең вакыты бар икән, мәчеткә барып, мин мәчеттә намазны тыргызыйм әле дигән вакыты, мөмкинлеге бар икән, мәчеткә барганның һәрбер адымы сайын савап язылыр диелде. Хәтта теге мәчеткә барганда адым дигәндә без теге зур-зур адымнар атлап барабыз икән, ул адымнар кешенең аяк киеме, аяк размеры белән билгеләнер ди. Ягъни адымны теге зур иттереп атлаган кебек түгел, инде аяк размеры белән атлаган кебек, ягъни һәрбер аягын тидереп атлаган саман шулай итеп атлап барган кадәр савабына ирешер диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Әгәр дә кешенең мөмкинлеге бар икән, мәчеткә кереп, тәһаҗҗүд намазында да катнашырга. Тәһаҗҗүд намазы бит инде ул шундый намаз, йоклап торганнан соң башкарыла торган намаз, кеше бераз гына йоклап алып, аннан соң инде торып тәһарәтләнеп, шушы тәһаҗҗүд намазын башкарыла торган намаз. Әгәр дә ул мөмкинлеге булып, мин мәчеткә барыйм әле, кич белән, иртә белән барыйм әле, савабына ирешим әле дигән теләге бар икән, ул вакытта бернинди гынахсы юк иншалла, савапларына ирешәчәк. Инде духа намазларына килгәндә дә шулай юк. Әгәр дә ул аны мәчеттә башкара икән, хәерле. Әгәр дә инде эш урынында башкара икән, кайбер кеше әйтер, менә мәчеттә генә башкарырга икән аны, өйдә укырга ярамый икән, яисә инде эш урынында укырга булмый икән, ул андый намазларны барсында мәчеттә генә укырга икән дип, мин укымыйм инде алайса, мин мәчеткә барырга вакытым юк дип әйтеп ташларга түгел. Әгәр дә инде
Кемнеңдер мөмкинлеге бар икән, мәчеткә барырга мөмкинлек юк, инде өйдә яисә эш урынында шундый мөмкинлек бар икән, ул вакытта ул намазларны, нәфил гыйбадәтләрен әлбәттә, фарыз гыйбадәтләрен мәчеттә укысак хәерлерәк, инде нәфил гыйбадәтләрен өйдә укысак та, эш урынында һәм инде башка җирләрдә укысак та аның савабына ирешәбез иншалла. Шуңа күрә вакытында укылган намаз хәерле һәм әҗр саваплы гамәлләр, шуңа күрә үз вакытында гамәлләребезне тыргызсак, савапка, әҗергә иншалла ирешәчәкбез. Иншалла шулай булсын дигән ният белән инде мин искә төшереп үтәсем килә үзебезнең тамашачыларыбызга. Сез Имам Насыйров дигән тапшыруны карыйсыз. Әгәр дә әле сорауларыгыз калган булса, аларны узнаем imam@huzur.ru дигән электрон адреска юллый аласыз. Без исә иншалла дәвам итәбез. Хәзрәт, шундый сорау. Әгәр дә тавыкны пешергәндә каны чыкса, ул җирне ашарга ярыймы, яки андый ит инде хәлал ит булып саналмыймы? Тавык булсын, бүтән бер ит булсын, без инде бер генә гомумән итләрне карап алыйк. Бу итләргә ит мәсьәләсенә килгәндә, хәлал ит мәсьәләсенә килгәндә, хәлал дигән сүз ул инде фақат иткә генә, шушы тавыкка гына кагылмый, башка төрле итләргә дә кагыла. Ат ите булсын, сыер ите булсын, үгез ите булсын, сарык ите булсын, башка итләргә дә кагыла. Шуңа күрә аның хәләллеге хайванның анардан теге фақат итеннән кан чыгудан алынмый, хәләллеге аның хайванның сау сәламәт булып, бисмиллаһи Аллаһу әкбәр дигән кәлимәне әйтеп шалынуында. Әгәр дә хайван сау сәламәт булып, теге таза, нык булып, матур булып, ул инде бисмиллаһи Аллаһу әкбәр дип шалынса, ягъни Аллаһ Тәала ризалыгы өчен дип шалынса, ул инде таза, нык дигәнендә мин әйтәсем килә, ниндидер бер авыру, кешеләргә тарала торган авырулары булмаган хайванны әйтәсем килә, һәм инде шалынган вакытта әгәр дә хайван бисмиллаһи Аллаһу әкбәр кәлимәсе белән шалынса, иншааллаһ бу хайванның ите хәләл. Бу хайванның ите хәләл, бу инде тавыкка да, һәм инде башка хайваннарга да кагыла. Фақат шалган вакытта пычак үткен булып, һәм инде ике кан тамырыннан да кан чыгарга тиешле. Шул вакытта ул каннары агып беткәннән соң инде иттә калган бер аз гына кан, ул инде начар әйбер түгел, ул инде рөхсәт ителә. Әгәр дә инде кан чыга икән, кемнеңдер анаңардан теге ирәнә икән дип әйтик, ул инде аны алып ташлый ала, һәм инде итен әлбәттә инде хәләл ит булып файдалана ала. Һәм инде әйтеп узасым килә шуны, хайванны шалу мәсьәләсендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә, хайваннарны шалу мәсьәләсендә шундый хадис аркылы китерә, ул әйтә, хайванны ди, хайванның пычак белән шалынган итен генә ашагыз. Ягъни бисмиллаһи Аллаһу әкбәр дип әйтеп, пычак белән шалынганын ашагыз, инде теш кулланып, яисә тырнак белән үтерелгәнен дип әйтик инде. Монда без теге шалынганын дип әйтә алмыйбыз. Үтерелгәнен аларны ашауны мөселманнарга тыйды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы хадисе аркылы әйтә, теш кулланып һәм инде тырнак кулланып үтерелгән, ягъни җаны чыгарылган хайваннарның итен ашауны мөселманнарга тыйды. Шуңа күрә бу инде теш кулланып дигәндә ничектер хайванны теге яисә теге эт бутарлаган дип әйтим инде, яисә инде теге тырнак кулланып дип әйтик, яисә берәр хайван теге тырнак белән буып үтерелгән дип әйтик. Һәм инде кеше дә фақат шушы тырнак белән шалган дип әйтик, яисә шулай шалган хайваннарның итләре рөхсәт ителми. Инде пычакмы, яисә инде шундый үткен әйбер белән бисмиллаһи Аллаһу әкбәр дип шалынган хайван булса, бу вакытта әлбәттә рөхсәт ителә. Инде кайберәүләр әйтер, менә без ауга йөрүчеләр бар. Ауга йөргән вакытта хайваннарны мәсәлән атып алынган, атып шалынган, атып үтерелгән дип әйтеп тә әйтәләр инде кайберәүләр, шушы хайванның итен ашарга ярыймысың диючеләр бар. Әлбәттә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә, бер хадис шәрифендә монда инде бер теге булган бер вакыйга аңлатыла. Бер вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер җирдән узып барганда күрә дөяне шалырга ниятлиләр. Шалырга теләкләре була, шалырга ниятлиләр, һәм инде шул вакытны дөя бик каты теге шауып китеп, халыкны теге таратып шауып китә. Һәм бер кеше шуны ук белән атып ала, атып дөяне инде атып туктата дип әйтик, инде атып йыга. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, шушы вакытны әйе ди, хайваннар кай вакытта кешеләрне тыңлап бетермиләр ди.
Бу вакытта ук белән менә бу атылып, ягъни каны чыгарлык дәрәҗәдә булып атылган, атылып ашауның да рөхсәт итә. Һәм инде менә бу аучы кешеләргә әйтәсе килә шуны, әгәр дә кем бу хайванны әлбәттә теге без рәхәтлек өчен атырга тиеш түгел. Ниндидер бер теге ләззәт өчен менә мин барам да теге урманда хайванны атам да миңа рәхәт була, теге атканнан соң мин анардан теге урысча әйткәндә кайф тәм табам. Да, тәм табырга тиеш түгел, тәм табу өчен ул аны рәхәтлек өчен эшләргә тиеш түгел, ә инде ризык өчен, мәсәлән, ул аны барып мин аны атам да, аннан соң аның теге ниндидер хайван дип әйтик, куянмы, мәсәлән, теге ашарга рөхсәт ителгән, шәригатыбыз буенча рөхсәт ителгән хайваннарны күз алдында тоту кирәк. Әгәр дә аткан вакытны ул атыр алдыннан бисмиллахи Аллаһ әкбәр дигән сүзләрне әйтеп ата икән, һәм инде ул хайван егылганнан соң барып бугазласа, бисмиллахи Аллаһ әкбәр дип теге шалып канын чыгарса, бу вакытны әлбәттә бу итне ашау рөхсәт ителә. Бисмиллахи Аллаһ әкбәр дип ату кирәк, әйтеп ату кирәк. Шул вакытта гына инде бу хайванның ите хәләл булып ашарга рөхсәт ителә иншаллах. Ә инде каядыр анда егылып яткан, яисә инде каядыр анда хайван, башка хайваннар аны җәберләп үтергәннән соң алынып ашалу, ул инде шәригатыбыз буенча рөхсәт ителмәгән гамәл. Шуңа күрә хайваннарны шалганда кайсы гына җирлектә булмый, шәһәр җирендәме, авыл җирендәме, авыл җирендә күбрәк инде теге берәр апай күршем, улым шалып бир инде миңа шушы хайванымны, яисә инде менә теге тавыгын тотып кереп шалып бир әле, син бит инде берничә тапкырга иткә дә барганың бар дип теге шалдырган вакытта да кем генә шалса да, хайваннарны кем генә шалса да, бу теге гомере буе, әгәр дә инде безнең тирә ягыбызда берәр төрле мөселман намаздагы булган кеше булса, ул вакытта аңа кереп инде анардан шалдыру кирәк. Әгәр дә инде тирә ягыбызда намазда булган кешеләребез юк икән, ягъни теге 5 вакыт намазда булмаган дигәндә, моны уйларга кирәк шуны, кем инде иман кәлимәсе әйтеп, үзен мөселман дип танып, һәм инде үзе 5 вакыт намазга әлегә басмаган кешеләребез бар икән, ул вакытта аларга да мөмкин. Аларга кереп, мәсәлән, апалар, әбиләр инде гадәттә теге ираттан кырбан шушы хайванымны бугазлатыйм дип тавыкларын алып керәләр. Ул вакытта әлбәттә кергәннән соң улым бисмиллахи Аллаһ әкбәр дип әйтеп шушы тавыгымны яисә шушы хайванымны шалып бир әле дип әйтәбез икән. Әгәр дә ул шалган вакытында бисмиллахи Аллаһ әкбәр дип әйтеп бугазласа, әлбәттә бу хайванның да ите хәләл була иншаллах. Шуңа күрә иң беренче чиракта бу хайванны шалганда бисмиллахи Аллаһ әкбәр дип әйтү кирәк. Бу шәригатыбызда шул вакыттан шуннан соң гына безнең инде хайваныбызның ите хәләл була иншаллах. Әлбәттә, әгәр дә инде күршебездә, танышыбызда берәр хәзрәт тора икән, яисә инде теге дингә якын мәчеткә йөри торган кеше була икән, аның янына керсәк, ул инде үзе дә белә, ничек әйтеп бисмиллахи Аллаһ әкбәр дип әйтеп шалырга кирәклеген. Әгәр дә белми икән, инде кемнәрдер белми икән, туганнарыбыз, танышларыбыз, моны инде башкаларга да өйрәтү, аңлату кирәк. Бисмиллахи Аллаһ әкбәр дип ир кеше шалырга тиеш. Хайванны ир кеше шалырга тиеш. Әгәр дә инде гомумән бер нинди ир кеше дә юк икән, бер авыл, мәсәлән, фақат хатын-кызлар гына яши икән, башка җирдән иратлар килеп, теге хайванны бугазларга мөмкинлек булмаса, бу вакытта хатын-кызга рөхсәт ителә. Ләкин инде әгәр дә безнең теге күршебездә яисә инде якын тирәдә ир ат бар икән, үзебезнең иебездә ир ат бар икән, ул вакытта хайваннарны шалганда ир ат кеше бисмиллахи Аллаһ әкбәр кәлимәсен әйтеп шалырга тиешле. Хәзрәт, ничек кенә теге шундый сәйер яңгырамасын, кайбер якларда тавыкларны башларын балта белән генә чаба торган гадәттә булган. Динебездә мондый менә бисмилла әйтсә дә менә мондый төр сую рөхсәт ителәме? Бу мондый төр суюга килгәндә, бу инде безнең мөселман кешесе өчен, ләкин инде бу бик теге начар күренеш, чөнки инде мөселман кешесе ул бу инде хайванны булай итеп шабып, башын шабып теге бу хәтта теге җәберләп үтерүгә китерергә дә кирәктер, шушы яктан да карау кирәктер, чөнки инде безнең элек-электән әби бабаларыбыз заманыннан килгән шалу, бу инде хайванның дип әйтик, бу инде әлбәттә тавыкны, казны, үрдәкне шалуга килгәндә, шулай итеп балта белән башын шабып, өзеп
итеп чалучылар шулай дип ишеткән бар. Әлбәттә, бу шәригатебездә рөхсәт ителми. Әгәр дә инде без хайванны чалырга теләгәнбез икән, ул вакытта без хайванны дөрес иттереп яткызып, башы белән кояш чыгыш ягына яткызып, һәм инде аягы белән инде без хайванны кыйбла якка табан яткызып, аның инде тавык мәсәлән кышларны чалабыз икән, ул вакытта матур итеп аларына тотып, бисмиллаһи Аллаһу акбар дип, башын измичә, бисмиллаһи Аллаһу акбар дип пычак белән генә чалырга тиешлебез. Әгәр дә инде шушындый вакытлар була, кай вакытны хәтта пычак белән кискән вакытта да ничектер бер җиренә туры килеп, шулай башы изелеп китәргә мөмкин, ләкин бу вакытта бу хәләл түгел инде дияргә түгел. Ә инде безнең һәрберебезнең дә гамәлләребез ният белән кабул кылына. Ният белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә бит: "Иннамал аъмалу бинниятти." Һәрбер гамәлегез ният белән кабул ителер ди. Шуңа күрә әгәр дә без инде пычак белән бисмиллаһи Аллаһу акбар дип хайванны чалырга ниятләгәнбез икән, иншааллаһ ниятебез төзек, дөрес булса, моны инде Аллаһ Тәала иншааллаһ кичерер. Әгәр дә муены инде изелеп китсә дә, инде балта белән чабып башын изү бу инде аңа бик рәхимсез булу, һәм инде моны инде теге шын мөселман кешесе булай эшли алмас. Чөнки инде бу теге урамда барганда да теге нәрсәнедер теге машина беләнме бәрдереп үтергән сыман, хәтта теге сугып үтергән сыман булыр. Инде дуга укып бисмиллаһи Аллаһу акбар дип пычак белән матур итеп, ничек безнең әби бабаларыбыз өйрәтте, ничек безнең шәригатебездә китерелгән, шулай иттереп чалабыз икән, моның иншаллаһ үзебезгә дә савабы булыр. Хайван да инде бездән рәнҗеп иншаллаһ үлмәс дип әйтик. Җаны чыкмас, безгә рәнҗеше булмас иншаллаһ. Шуңа күрә бу гамәлләрдә хәтта бу теге кичкенә генә мәсьәлә булса да, моның үзенең бер теге четерекле моментлары бар. Шуңа күрә хәләл ризык белән ризыкланып, хайваннарыбызны да дөрес иттереп бугазласак иде. Инде ничектер бер теге сәяр яңгырадыр инде хәзрәт, менә ничек булмасын, безнең кыямәт көндә бит инде җанлыклар да кешеләрдән үзләренең хакларын алырга мөмкиннәр. Алачаклар да дип әйтик инде, мәсәлән, бер төрле җәберләтсәк, тагын нәрсә эшләтсәк, кыямәт көндә мөселман кешесе алай эшләмәстер инде ул бәлки. Ләкин ничек кенә булмасын, мәсәлән, хайваннар, ашырга яраклы хайваннар бисмиллаһи Аллаһу акбар дип суйылса иншаллаһ, алар бит инде хәләл. Алай суйылмаса, аларның итләре инде харам дип әйтик инде. Кыямәт көндә җәннәтләр килеп менә әйтә алалармы? Мин хәләл була ала идем, теге харам итеп суйдыгыз дип бер кешегә. Бу хайваннар мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә, хайваннар кыямәт көнендә ахирәт дөньясына күчкәннән соң хәтта хайваннардан да сорау алыныр, ягъни алардан да соралыныр. Мәсәлән, хайваннар да телгә килеп үзләренең хуҗалары турында, үзләренең хуҗалары, кемнәр аны тәрбияләгән, кем алар аны караган, алар турында үзләренең теге әйтергә теләгән сүзләрен җиткерерләр. Инде монда бу сорауга килгәндә әйтәсе килә шуны, әгәр дә хайванны без теге карап, тәрбияләп, ризыкландырып торабыз икән, бу вакытта хайван инде бу хуҗасына карата начар уйда, начар фикердә булып, начар сүзләр әйтмәс. Инде кемдә кем, әгәр дә инде хайванны теге гомер буе җәберләп тора икән, теге бәйләп куеп ризык бирмичә тора икән, ач тота икән ул аны, яисә ничектер суга икән, кага икән, яисә теге чыгарып җибәреп ашатырга мөмкинлек булган очракта да ул аны бәйләп тота икән, яисә ул аңа ашату өчен, мәсәлән, хайваннарга хәзер теге кышкылыкка авыл җирендә булсын, теге кемнәрнең хайваннар тоталар, алар инде теге сыер, сарык тотканда пешәнен, ризыгын әзерли, кемдер, ярар, торыр әле шунда ач тотып, аларны җәберли икән, хәтта алар да шушы телгә килеп, кыямәт көнендә бу кеше турында әйтерләр икән. Ягъни мине ашатмады, миңа ризык бирмәде, яисә миңа сукты, мине суга тилмертте, яисә инде мине җәберләде, мине җәрәхәтләде, шушындый бөтен сүзләрне инде алар үзләрен ахирәт дөньясына күчкәннән соң кыямәт көнендә адәмгә карата әйтер икән. Инде бу бугазлауга килгәндә, бугазлаганнан соң адәм баласы нинди генә бугазлау булса да, мин хәләл булыр идем дип инде ул аны әйтмәс, ләкин инде әйтәсе килә шуны,
Әгәр дә хайван корбан итеп чалынса, ул инде хәтта теге шат булыр, мине корбанга чалдылар дигән мәгънәдә андый җирләр бар. Әйтелә, кайбер хәзрәтләребез дә моны мисал итеп китерәләр. Ягъни бу хайваннар шатланыр инде, менә теге корбанга алып кайтылган хайваннарга карап, булар шат инде бөтенесе, безне бит корбанга чалалар дип. Яисә кайберсе теге корбанга чалыныр, кингә җиткәннән соң теге бәтиләп куйганнан соң, ей син корбанга чалына алмадың инде, теге шушындый теге бәхеттән дип әйтик инде мәхрүм калдың дип әйтүчеләр бар. Ләкин инде моның теге шулай итеп телгә килеп, син мине корбанга чалыр идең, ник мине корбанга чалмадың, яисә ник мине бисмилла әйтеп чалмадың дип әйтү булмастыр, бәлки булырга да мөмкин. Мөселман кешесенә, әгәр дә бу мөселман кешесе икән, мөселман кешесе әгәр дә ул хайванны чалганда бисмилласыз чалса, бисмилла әйтеп чалса, һәм инде бу хайваннар ник син бисмилласыз безне чалдың дип әйтергә дә мөмкиннәр. Ник син безне бисмилласыз чалдың, чөнки син мөселман бәндәсе, мин сиңа теге инанып, син мине тәрбия кылдың, ризыкландырдың, инде чалганда да хәтта мине ахират дөньясына җибәргәндә дип әйтик инде, бугазлаганда син әйтмәдең бисмилла дип әйтергә мөмкин, ләкин инде моны теге тәгаен шулай була дип тә әйтү кирәкми. Ансан аңлашылады, чөнки хайваннар ничек булмасын, теге үзләренекен алганнан соң җиргә әйләнә, теге җиргә әверелә, тузанга әверелә дигәндәй, теге ничектер аннан соң ниндидер аларга карата бүтән бер төрле булай суелган булсам, булай суелган булсам дигән ни юк, ләкин шулай да кызык булып китте шушы яктан. Мәсәлән, шуннан да бит инде кызыклы мәсьәлә, ахират тормышында бик кызыклы мәсьәлә, ләкин ничек булмасын, теге безгә билгеле булганнан ары инде белә алмыйбыз. Ләкин хайваннар өчен, теге кошлар өчен дип әйтик, теге алар җәннәткә керәме, алар җәннәттә булалармы, аларга җәһәннәм бармы дигән нәрсә, чөнки менә әле дә әйтеп узылды. Алар инде үзләренең теге сорауларга дип әйтик, теге хуҗасы турындагы сорауларга җавап биргәннән соң тузанга әйләнеп юкка чыгалар, һәм инде алар өчен теге җәннәттә, җәһәннәмдә юк дип әйтү кирәк. Хәзрәт, алдыга сорау, шахтада эшләгәч намаз укый торган кием тузанлырак. Мондай киемдә намаз укып буламы? Монда инде шахты мәсьәләсен генә түгел, монда инде башка төрле теге кара эшләрне дә карау кирәктер, чөнки инде намаз вакыты җиткәннән соң безнең истебездәге бурыч, фарыз гамәлебезне үтәү, инде шахтадагы киемнәргә килгәндә башка җирдә, мәсәлән, берәр төрле хезмәттә эшлибез икән, әгәр дә безнең киемебездә нәҗис юк икән, әгәр дә киемебез безнең теге тузан гына, мәсәлән, анда җир заты белән генә пычранган икән, бу вакытта без бу кием белән намаз укый алабыз. Әгәр дә инде тәнебездә берәр төрле нәҗис булса, яисә инде хайван нәҗисеме, ул адам нәҗисеме, берәр төрле нәҗис булса, пычрак булса, бу инде менә без алдагы сорауларда да җавап булганда әйтеп уздык. Әгәр дә без аны нәҗис дигән икән, ул җирне без аның теге чистартып, киптереп, уып, яисә инде мөмкинлек булса җуып, аннан соң инде бу кием белән намаз укырга мөмкин. Әгәр дә инде тузанлыгына икән, фақат җир заты белән генә инде әгәр дә без тузанланганбыз икән, бу кием белән намаз укырга мөмкин, чөнки беләбез, тәяммум алганда да без кулларыбызны җир затына сугабыз. Җир затына, туфрак затына сугабыз, һәм инде шушы туфрак заты белән без теге битебезне, һәм инде кулларыбызны сыпырып тәяммум алабыз, һәм инде бу тәяммум мәсьәләсендә мин мисал итеп кенә китерәм, моны инде аңлыйбыз. Әгәр дә без җир затына сугып тәяммум алырга рөхсәт ителгән икән, димәк без киемебез теге җир заты белән тузанлы булса да намаз укырга мөмкин. Әгәр дә инде мөмкинлек бар икән, чиста кием белән, пак кием белән намаз укырга, без аны инде алыштырып намаз укырга тиешлебез. Әгәр дә инде мөмкинлек юк икән, бу вакытта намазыбызны үз вакытында тыргызсак хәерлерәк, шуңа күрә тузанлы кием белән дә намаз укып алсак, иншалла савабына, әҗренә ирешербез иншалла. Умумән инде нәҗискә кермичә нәрсәләрдә намаз укырга рөхсәт ителә. Мәсәлән, кеше автомеханикты, яның әзрәк кенә киеме май тамырга мөмкин, бензин тамырга мөмкин, яки ул маляр, буяучы, тәненә түгел, нәкъ менә киеменә буяу табырга мөмкин. Менә шундый нәрсәләрдә кайсыларында рөхсәт ителә дип әйтик инде. Яки инде карыйк, киресенчә нәҗисләрне карасак, һәм менә бу нәҗис түгел, башка нәрсә. Теләсә нәрсә дип әйтик инде, ләкин нәҗис түгел. Ул шул намаз укырга мөмкинме? Әгәр шул буяу булса, ни булсын, алыштыра мөмкин юк, мәсәлән, киемне дип әйтик инде. Буяу тамды, краска дип әйтик инде, бензин,
май, теге берәм машина майы дип әйтик инде. Менә шундый әйберләрдән. Бу мәсьәләгә килгәндә, әлбәттә, әгәр дә безнең инде шәригатебез нәрсә нәҗис түгел икәнлеген тәгаен аңлаткан, шуңа күрә инде шәригатебезнең нигезендә шәригатебездә ничек рөхсәт ителгән, шушы әйберләрне без нәҗис дип таныйбыз. Мәсәлән, инде шулай ук дуңгыз мәсьәләсенә килгәндә дуңгызны нәҗис дип, һәм инде теге эт мәсьәләсенә килгәндә этне дә нәҗис дип таныйбыз, һәм инде теге калдыклар, мәсәлән, хайван калдыклары, адәм калдыклары, шушындай әйберләрне без инде нәҗис дип таныйбыз, һәм инде шушы нәҗисләр, әгәр дә инде теге шуларны гына без нәҗис дип алабыз, инде менә бу химический составта булган дип әйтик инде, мәсәлән, майлар манда, яисә инде башка төрле техник әйберләр, әгәр дә инде без алар белән теге буялганнан соң, буяу белән буялганнан соң, мәсәлән, без беләбез инде ул буяуны теге сөртеп алып, теге ничектер каратып дип әйтик инде, шуннан соң теге намаз гыйбадәтен бу кием белән укысак та иншалла гынахсы булмас, инде бу әйберләрне теге нәҗис дип тану кирәкми. Чөнки инде алар химический состав белән ясалган, һәм инде бу теге май мәсьәләсенә килсә дә, һәм инде шушы буяу мәсьәләсенә килсә дә, ул инде башка төрле теге ниндидер бер теге башка әйберләр, мәсәлән, ул теге нидә булмаган, яисә ризык әйбере, мәсәлән, ризык буялса, берәр төрле ашау ризыгы буялса, мәсәлән, ниндидер бер яисә тәнебезгә ниндидер шәй түгелсә, ул киемнәр белән әлбәттә намаз укырга мөмкин. Алар теге фәкать айырым теге нәҗис дип, теге тәгаен моның белән укырга ярамый дип шутланмый. Шуңа күрә инде ул гамәлләребезне кылганда киемнәребез чиста булса, намазыбызда ул хәерле. Әгәр дә алыштырырга мөмкинлек юк икән, булар белән намаз укысак та мөмкин. Хәтта бар кайбер галимнәребез әйтә, кыры нәҗис түгел диләр. Кыры нәҗис, ягъни инде нәҗис тигәннән соң ул теге кипсә, кыры булса, ул инде нәҗис түгел дип санала. Шуңа күрә ул кыры нәҗисне теге кыйып төшерсәк, бу инде чиста була, пак була иншалла. Шуңа күрә бу мәсьәләләрдә, намаз мәсьәләсенә килгәндә гомумән теге күп сораулар белән мөрәҗәгать итәләр, мәчеткә дә мөрәҗәгать итәләр, яисә инде теге телефон аша шалтыраталар, интернет челтәрләреннән дә язалар, хәзрәт, менә шундый мәсьәлә килеп туды, яисә кием мәсьәләсендә, нинди кием, менә минем намаз укыганда кара кием кидем, кара кием киеп уку ярыймысың инде, ул бит инде миңа ак күлмәк киеп намаз укырга тиеш дип, теге киемнең төсе буенча да хәтта мөрәҗәгать итүчеләр бар. Әлбәттә, нинди кием кисәк тә, әгәр дә киемебез пак, чиста икән, бу вакытта иншалла намазыбыз кабул булыр. Күңелебез чиста булса, ниятебез төзек булса, иншалла намазыбыз кабул булыр. Инде намаз гыйбадәтләрен кылганда да пәйгамбәребезнең бер хәдисе бар бит. Намазларыгызны кылганда ак пак киемнәр киегез диелгән. Ягъни ак пак дигәндә монда теге ак кием дип теге төсе аклыкны да китерелә, һәм инде бу теге кием мәсьәләсендә теге фәкать ак төс дигән белән генә түгел, инде пак дигән, ягъни ак пак чиста кием киелеп намаз укылырга тиешле. Әгәр дә андый мөмкинлек булмаса, инде без үз вакытында намазыбыз торгызу, чөнки ул безнең фарыз гамәл. Фарыз безнең истебездәге бурыч. Без аны теге киемебез әзрәк кенә буялган булса да, ниндидер бер буяугамы, яисә башка төрле майга буялса да, яисә ризыкка буялса да, без аны башкарырга тиешлебез. Без аны башкарырга тиеш, чөнки ул безнең истебездәге бурыч. Безнең ул бурычыбыз, истебездә булган фарыз гамәлебез, ниндидер бер кимчелекләребез булса да, хәтта авырту мәсьәләсенә килгәндә дә, кеше авыру булса, хәтта теге басып укый алсагыз, басып укыгыз диелгән. Басып укый алсагыз, басып укыгыз, утырып укый алсагыз, утырып укыгыз. Әгәр дә утырып та укый алмасагыз, ятып укыгыз. Ятып укый алмасагыз, ишарә белән булса да укыгыз. Ягъни күзегез белән булса да, теге тәсбихләрен әйтеп, Коръән аятларын укып, шулай итеп намазларыгызны үз вакытында башкарыгыз диелгән. Шуңа күрә моны үз вакытында башкарабыз икән, намазларыбызны иншалла савабына, әҗере күбрәк, һәм инде әҗеренә ирешәчәкбез. Иншалла шулай булсын да, инде шуннан да менә бу тузан мәсьәләсе булсын, бүтән әйберләр мәсьәләсе булсын, теге кеше аның белән очрашмый торып башта уйлап та карамый, ахырдан я берәр төрле ремонт эшли башлагач, я авылга кайткач, я тагын нәрсә, я инде бүтән эшен алыштырганнан соң менә шулай теге күреп ала да, бу нәрсә икән инде теге ярый микән, юк микән дип әйтәләр. Инде мәсәлән, шул буяу мәсәлән кулда бар ди. Менә монда тамда ди мәсәлән. Һәм су үткәрми. Безгә ул вакытта тәһарәт алганчы, ул җирне җуырга кирәк бит инде. Әгәр дә тәһарәттән соң тамса,
без шул кич намаз укый алабызмы? Тәхәрәттән соң тамса, әгәр дә тәхәрәт алганнан соң, тәхәрәтләнгәннән соң кайбер кешенең шулай бит, иртә белән мәсәлән иртәнге намазга тәхәрәтен ала да, аннан соң инде кичкә кадәр аның тәхәрәтле булып йөри, һәм инде кичкә кадәр ястү намазына кадәр дип әйтик, тәхәрәте бозылмый, ул бернинди дә тәхәрәт боза торган гамәлләр башкармый, һәм шуннан соң эшләгән вакытта кулына әгәр дә тамай икән, бу вакытта әлбәттә аның тәхәрәтле булып була, тәхәрәтле булып кала. Менә хатын-кызлар мәсьәләсенә килгәндә. Хатын-кызлар мәсьәләсенә килгәндә, хатын-кызлар кайберләре тырнакларына лак буйлар. Лак буяганнан соң ул лак теге тырнакка суны үткәрми. Суны үткәрми икән, димәк, аның тәхәрәте төгәл булмый, тәхәрәте дөрес булмый. Шуңа күрә хатын-кызга әгәр дә инде теге лак буяучылар бар икән, әгәр дә мәсәлән берәр чараларга баручылар бар икән, ул вакытта ул намазларын башкарыр алдыннан бит инде тәхәрәт алырга тиешле. Әгәр дә шулай итеп, мәсәлән, иртә белән тәхәрәт алып, ул инде матурлык өчен яисә инде тормыш иптәше өчен матур булыйм әле дип әйтеп, теге лак буй икән. Әгәр дә тәхәрәтен алганнан соң лак буй икән, тәхәрәте бозылганчы аның инде тәхәрәтле булып тора, һәм инде тәхәрәте бозылганнан соң яңадан тәхәрәт алганда аның лагын чистартып тәхәрәт алу кирәк. Чөнки лак ул инде тәненә аның суны үткәрми, һәм инде үзенең булган тәненә, ягъни инде бу лак бит инде ул шушы тәненә явып куя. Шуңа күрә үзенә тәхәрәт киридәннән алырга туры килә. Әгәр дә ул аны лак буяганнан соң тәхәрәте бозылса, аңа инде кулындагы лакларын чистартып киридәннән алу кирәк. Инде буяу мәсьәләсенә килгәндә, әгәр дә буяу мәсәлән шушы тәхәрәт алганнан соң буяу буяла икән, ул шушы тәхәрәт белән намазны укый ала. Әгәр дә инде тәхәрәте бозылса, ул инде ул буяуларын чистартып укырга тиешле. Һәм инде әгәр дә мәсәлән авырту мәсьәләсенә килгәндә, тәхәрәт мәсьәләсендә авырту булса, мәсәлән кемнеңдер кулына ниндидер бер зәгыйфлек килгән, яисә кулы сынып теге гипс куелган булырга мөмкин, яисә бармагына ниндидер бер җәрәхәтләр алып, теге бинт белән бәйләп куелган, марлы белән бәйләп куелган урыннар булырга мөмкин. Бу вакытларда әлбәттә ул җиргә фақат мәсих кына кылына. Мәсих кылына, ягъни теге авырткан җир, шушы авырткан чырнап куелган бинт белән чырналган җиргә фақат кул белән теге җуеш кул белән дип әйтик, сыпырып теге мәсих кына кылына. Инде андый эш белән аннан соң инде намаз укырга мөмкин, ул инде тәхәрәтле булып санала. Инде дәваланганнан соң, аннан соң инде тәгаен матур итеп, иркенләп теге бөтен сөннәтләрен, фарызлы сөннәтләрен китереп, туры китереп, иншалла тәхәрәтне алырга кирәк булачак. Иншалла, инде шушы матур ноктада без тукталырга мәҗбүрбез, чөнки вакытыбыз ни кызганыч тәмам. Искә төшереп китәсем килә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Инде менә күреп торасыз, Аллаһка шөкер, хәзрәтләребез бик теләп җавап кайтаралар. Әле сорауларыгыз калган булса, менә языгыз анда. Менә Ансар хәзрәт шул вакытта шундай бер сөйләде. Минем шундый сораум калды әле дип, теге сорау да бирә аласыз дигәндә, иншалла икенче бер килгәндә без аңа ул сорауны җиткерербез. Узнаем уйма собачка.хозур.ру дип атала безнең электрон адресыбыз. Иншалла җавап кайтарырга әлбәттә тырышыбыз. Инде искә төшерәм, бүген бездә кунакта Казаныбызның иң борынгы, хәтта җумһуриятыбызның иң борынгы мәчете булган Мәрҗани мәчетенең имамы Ансар хәзрәт Мифтахов иде. Ансар хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Монда килгән өчен Аллаһның рәхмәте ва бәрәкәте булсын. Амин. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Киләчәктә дә күрешергә иншалла Аллаһ Тәгалә насыйплардан кылсын. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, эфирда Имам Насыйри тапшыруы иде. Иншалла, инде шушы тапшыруда уңышлы, файдалы булсын дигән нияттә без сезнең белән сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.